Кунакларым килгән. Эй, арулармысыз? Нихәл, кызларай, Нихәлләрдән? А, таныш йөзләр, нихәл? Нихәл? Арулармысыз? Бит авырулар, безнең әле киләсе кунакларыбыз тагын бар. Каршы алабыз мәллә аларны? Каршы алабыз. Киләселәре бармы? Киләселәре бар. Әйтәм бит алар, керәшеннәр алар әз генә йөрми, алар күпләп килсәләр, алар унау, килсәләрме алар авылы белән киләләр. Шулай дөрес әйтәсең. Күчтәнәчләр белән киләләр. Күчтәнәчләр белән тем более чакырабыз. Әйдәгез әле. Сезнең арагызда мин булырга тиеш. Сезнең күңел булгач, минеке дә булды инде. Сезне күргәч, елмаясы килә, көләсе килә, шаярасы килә. Керәшен халкының Сиңа әйтәм, өйдә ялгыз утырма. Җәвит дустым, сиңа әйтәм, өйдә ялгыз утырма. Сине генә сыйларга дип пешердек без тирмә. Сине генә сыйларга дип пешердек без тутырма. Үзем дә тутырма кебек бит инде мин хәзер. Җәвит, Тутырган. кара әле, менә монсы пирмәнкә булса, монсы тутырма. Ә монсы нәрсә? Дурышмак белән. Менә шул бөккәне белән бөкләп куябыз да хәзер. Тутырмасын тутырабыз. Һәм рәхәтләнеп җырлашабыз, биешәбез, Алла биргән. Алла бирсә. Зөлфия өйдә. Бара торыгыз. Зөлфия торабыз. Зөлфияне җырлатабыз, гармунчыны да алып китәбез. Ярар, ярар. Көнләшмим. Көнләшмим, нормально. Аргы таба. Менә. Кара әле, Җәвит, быел бит инде Питрауга да кайта алмадың. Озатыйм әле. Озат әле, озат. Кире борылып кермәсеннәр. Киттеләрме? Киттеләр. Киттеләр, ай, я җәмәгать. Исән сау йөрсеннәр, Аллага шөкер. Өй капкасы да ачык, ишекләр ачык. Аллага шөкер, киттеләр. Зөлфия генә өйдә юк. Менә кызык иткәнсең икән. Без һәрвакыт өйдә булабыз, кунаклар килгәндә. Быел шуның хәтле көттек. Питрауга бит килә алмадың. Эй, менә нишләтәсең инде? Менә Әйе, әйе, шулай, Менә бит, шулай. менә бөтен нәрсәне Шулай. җитешеп булмый. Роза ханым, Әйе. аңлыйм хәлегезне. Менә бу сөлгеләрне күргәч инде, Әйе. бу миңадыр инде шул Сезгә. мин була алмаган Питраудан истәлек. Эй, Аллакай. Менә болай иттереп куйсак, Питрауның еллары да күренеп Бу торыр. нәрсә соң? 25 ел булды Питрауга. Әйе. Эй, Аллакаем. Миңа да 25 яшь тулды быел. Мәңге картаясың юк. 45-ен алып атсаң. Картаерга Шулай язмасын. яшәргә язсын. Һәрвакыт яшь булып Карт калыйк. аюл урманда гына була ди торган Әлфия Авзалова, шуңа күрә картаймыйбыз, без яшь. Менә сезне күргәч, чыннан да җырлыйсы килә. Әйтәләр бит теге, хөрмәтле дуслар, менә французның хатыны бар, сөяркәсе бар, хатынын ярата. Немецнең хатыны бар, сөяркәсе бар, сөяркәсен ярата. Еврейнең хатыны бар, сөяркәсе бар, әнисен ярата. Менә керәшеннәрнең сөяркәсе дә бар, хатыны да бар, ире дә бар. Ну алар җырларга ярата. Дөрес, дөрес, дөрес әйтәсең. Хак, хак. Роза, Мин сине беләм. Валераны беләм, таныштырмасаң да, тамашачылар гына таныштырсаң, алар өчен чыннан да аны халык белә. Әмма дә ләкин менә килгән кунаклар белән таныштырып кит. Әйе, таныштырып Менә яныңда басып торган яшь егет. Әйе, бу безнең Александр дәдәй. Дәдәй! Әйе. Гомумән мәдәниятне бик ярата. Бөтен бәйрәмнәрдә шушы тальянын кыстырып, үзе килеп җитә, чакырмасак та. Хатын өйдә, тальян кулда. Әйе. Аллага шөкер, шулай урманга Мин инде беләбез дидегез, таныш дидегез. Роза Павловна, сезне белмәгән кеше юк. Сезне белмәгән кеше юк. Менә бу егет белән таныштыр, әйбәт итеп таныштыр. Мин беләм. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, ул безнең җырчыбыз. Бөтен бәйрәмне дә ямьләндереп, бөтен бәйрәмнәрне. Керәшен халкының халык җырчысы. Халык җырчысы, әйе. Валерий Шырыков. Валера, тирли башладың, синең кебек кешеләр шулай тирли тора инде. Әзрәк кенә, әйе, әзрәк кенә дулкынланабыз. Менә бу гүзәл ханым. Монсы безнең мәдәният йортында халык керәшен фольклор ансамбле Урагай, ул да бик күренекле. Татарстанда күренекле. Аның җитәкчесе була Татьяна Сергеевна инде Петухова безнең. Бик матур чая кызыбыз. Күзең төшә күрмәсен. Күренеп тора, күренеп тора. Әле дә шулай, менә янында мин килеп баскач та кешенең энергетикасын сизәм. Менә монда, о, монда еще да хлеще. Әйе, әйе. Әйе. Монсы безнең мәдәният хезмәткәре Мария түтиебез була. Шулай ук хөрмәтле, күренекле халык фольклор ансамбле Җиңгәчәйләрнеке. Ох, Җиңгәчәй. Синнән коймак, миннән чәй. Шулай бит, һәр якның үзенең ни бар? Балдызлар бармы сездә? Балдыз диләрме? Балдыз? Ә балдыз кем, Валера, беләсеңме? Балдыз ул запас чүмәлә. Менә бу ханым белән таныштырып кит. Бу ханым да безнең мәдәният Тәбик алдынгы хезмәткәребез безнең Галина түтиебез була. Владимир авылыннан. Монсы инде безнең күренекле укытучыбыз, шулай ук мәдәниятне бик ярата. Бөтен бәйрәмнәрдә кушылып Пыкрау фольклор ансамбленә йөри. Үзенең яраткан җырларын һәрвакыт бүләк итеп тора. Исеме? Людмила. Людмила. Ә монсы инде менә безнең дәдәбез. Җиңгәчәйләрнең дәдәләре була ул. Ул бөтен Татарстанның дәдәсе булды инде хәзер. Шулай йөремчәкме? Әйе, биктер дәдә ул. Яратамы шулай йөрергә? Дәдә инде ярата торгандыр инде, җырларга да ярата, биергә дә ярата, бөтен җирдә ул. Теге гулять итү йөрергә ярата Юк, ансын дигәннән ишеткәнем юк. Бер корабльдә бер лектор лекция укый икән морякларга. Менә дип әйтә, гулять итү буенча беренче урында артистлар, икенче урында колхоз председательләре, өченче урында дояркалар, дүртенче урында моряклар дигәч, иң арттан бер нечкә генә тавышлы, озын буйлы моряк торып басканда, иптәш профессор, нигә алай дип әйтәсез? Менә синең кебек ишәкләр аркасында без дүртенче урында сөйрәләбез дә дип әйтте берсе. Кара әле, артистлар турында минем андыйны түгел. Бур икән дигән нәрсә ишеткәнем бар. Ничек ул? Бер авылда бер хатын керләр жуган да элеп куйган, күп иттереп бакчада элеп бит шулай инде авылда. Бауны сузып торып элеп куялар, керне жуып. Атналык җыялар, җыялар да, шулай бит инде. Малай, моның баласы уйнарга чыгып киткән бит урамга. Бер заман малай кайткан да, әни, әни, анда артистлар килде ди икән. Эй, Ходаем, артистлар килгәч бу керләрен җыеп куярга кирәк инде, урлап китәрләр дип әйтте ди. Артистлар урламый, чегәннәр урлый бит дип әйтте ди тегесе. Юк, чегәннәр алар үзеңнән тартып алып китәргә можлар. Ә артистлар урларга можлар дип әйтте ди. Алай булгач, кремина түгел, бавын да алып кер дип әйтте ди. Әйе, бавын да алып кер дип әйтте ди. Чынлап дөрес. Җәмәгать, Аллага шөкер, сездә андый нәрсә юк. Артистлар алар һәр вакытта да теге күз өстендәге каш кебек, аларның бөтен кылган гамәлләре күренә. Но артистлардан да изге кеше юк. Менә сезнең кебекләрдән бигрәк тә шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Без бит үзебез белән йөртәбез һәрвакыт. Роза, нәрсә шулай керәшеннәрне әйтерсез, Җәвит капка төбенә чакырып, аяк өсте генә сүз белән сыйлап җибәрде, утыртып та тормады, күпме күчтәнәчләр алып килдек. Утырырга ярыймы дисездер инде, шулаймы? Ярыймы? Утырыйк әле, рәхәтләнеп ял итик әле бүген. Эй, кая алкышлар? Валера, күп утырдымы капка төпләрендә? Булгалыйдыр, я. Күп утырылды. Утырылдымы? Яшь вакытта бит инде гел капка төбендә утыру. Әй, башка җир юк бит. Әйе, башка җир юк. Скамейка булса, шунда инде. Самый күңелле җир шунда иде. Әйе, менә мәзәкләргә күчик әле, җәмәгать. Монда бәхәсләшүнең кирәге юк. Теге бәхәсләшү дигәннән бер әтисе, бер студентның әтисе әйтә икән профессорга, минем улым бүген имтиханын бирә алмас инде дигәч, профессор әйтә икән, әйдә бәхәсләшәбез, 1000-гә бирәчәк дип әйтә ди. 1000-гә булса була. Әйе, 1000-гә, 1000 долларга, 1000-гә генә түгел. Менә доллар булгач. Әйдәгез, мәзәкләрдән. Миндә мәзәк җитәрлек, но мин сезнекен ишетәсе килә. Сөйлим әле бер мәзәк. Утырып сөйлә. Утырыпмы? Әйе. Хәзер хатын, бер хатын, мужик командировкада, әйтик, вахтада Себердә эшләде. Ну, сөяркәсен чакырган да инде, сөяркәсе килгәндә, болар әйбәт кенә кәеф сафа корып утыралар икән. Һәр ишектә звонок. Һәр звонок барып карый да ишектә. Аяңнан бетте баш, мужигым кайтты, икебезне дә бәрәдә үтерә, на ходу, нишләргә? Балконга куйсам, 8-нче этаж. Нигә? Нишләргә соң инде? Бар, телевизор артына кереп кач. Ул кайткач ашарга кухняга кереп китә. Кереп киткәч, син әкрен генә чыгып таярсың. Син чыгарсың. Әйе, чыгып таярсың ди. Хәзер ярар. Холодиль, телевизор артына кереп качыра бу, менә ачып кертә. Ой, кайттың менә, менә күңелем сизгән, өстәлләр әзерләп куйганым, иртәрәк кайтырсың дип әйтеп ди. Бар әйдә, әйдә, жуын да ашарга. Хатын юк, ашамыйм. Хәзер телевизордан канадалар белән безнекеләр уйный. Мин шуны карыйм хәзер, аннары ашарым перерыв вакытында. Ярар, хатын кухняга кереп китә дә, бетте баш, үтерә. Икебезне дә үтерә. Ой, Аллам, хәбер заман мужикның көлә инде мужик эче катып. Нишләргә белми инде хатын утыра, нәрсәгә көләм икән бу, ой Аллам. Чыга да, ник көләсең, җүләр? Нәрсә булды? Син хатын беләсеңме дип әйтә ди. Менә Канаданың бер уенчысын уенның ахырына кадәр удалять иткәннәр иде. Телевизордан чыкты да, минем янымнан үтеп, урамга чыгып китте дип әйтә. Ой, урамда өстен алышкан ул дип әйтә ди. Күп тапкырлар ишеткәнем бар, но сөйләвем үтерә. Әйбе. Үзенчәлекле. Юк, аны бит мәзәкне сөйли белергә кирәк. Безнең дәдәй мәзәкләр сөйләргә бик хирыс. Юк, башка. На ходу бер җибәрейме тагы? Давай, синең на ходу дигән сүз бит ни икән, әйбе? На ходу синең. Монда бөтен нәрсә на ходу. Хәзер малае кайтып керә өйгә, йөгереп тә, әти, мин өйләнәм. Хо, улым, молодец, 40-ка җиттең бит инде. Мин 40-та чагында 20 яшь иде сиңа. Күптән вакыт өйләнергә. Ярар, улым, кемгә өйләнәсең? Менә югарысының теге шыпыйларның Лизасына өйләнәм. Тукта әле, улым, тукта. Моңа өйләнергә ярамый бит. Ничек әти ярамый? Ну, анда кан катыш әзрәк. Минем кан катыш, ярамый. Ну, алай булгач, мин түбән шул теге мегетә үгәпиенә өйләнәм. Улым ярамый, аңар да ярамый. Нишләп ярамый әти? Шул кан катышлык инде интектерә бит, ярамый. Әти, мин урманның теге ягында жюрида пидушка өйләнәм. Кем пидушы? Карыш тапаннар. Туктале, улым, туктале, мин анда ул елларда бура-бурап йөргән идем. Ярамый. Хәзер, улым, син Кукмара, Поляна якларыннан кара инде. Анда ук барып җитеп булмады. Ярыймы? Хәзер малай чыгып китә, утыра инде җыларга җитешеп бит инде, анасы кайтып керә. Анасы кайтып керә дә, улым, нәрсә булды? Әни, өйләнәсе дигән идем, өйләнергә дигән идем. Менә шуңа өйләним дип әйтәм, әти, минем кан катыш ди. Моңа дип әйтәм, минем кан катыш ди. Йөрүне генә дип әйтәм ди, минем кан катыш ди. Эй, улым, нәрсә уйлап торасың? Син яктаңның тамчы да каны юк, өйлән дип әйтәм. Бак, шулай. Менә, Валера, беләсеңме? Мин шул кадәр ни өчен теге йотлыгып тыңлыйм, әйеме, мәзәкләрне. Чөнки менә керәшеннәрдә генә кушамат белән сөйләү манерасы бар. Әйеме, сезнең һәрберсенең кушаматы бар. Ул теге Штепан, тегесе монысы менә әле әйтте бит, һәрберсене, менә бер персонал. Шулаймы? Менә һәрберсен әйтеп китте. Кушаматны әйтмәсәң белмиләр бит. Юк, кушаматсыз кеше ул печатьсез справка сыман. Исәпкә бар, санга юк. Менә безнең авылда да кушаматлар күп, минем инде аны әйткәнем бар. Шуен Закир, Торна Зариф, Нумир Басыр, Кәнфит Нәгыймә, Җыртык Җәмилә, алар бик күп. Минем дә кушаматлар. Борын җәвит. Нормальный кушамат бит. Шуңа күрә. Менә ул теге балалар дигән, инде бер хатынның 7 баласы бар икән, бөтенесенең дә исеме Булат исемле. Берәү сорый икән, ничек инде син бөтен балаң да Булат исемле, син боларны ничек аерасың дигәч, по отчеству дип әйтә ди. Так, мәзәкләр, а? Укытучыларга күчик әле. Укытучылардагы мәзәк диме? Алар шулкадәр җитди, алар ну сөйләсә, алар каты сөйли. Укытучы булгач инде укытучы темасына сөйлибез мәзәкне. Кечкенә вакытта бер малай дәрестә утырганда шул хәтлек начар итеп яза икән инде. Хәзер Мария Васильевна укытучы бит инде моңа, мин башка ямьсез итеп язмыйм дип бер дәфтәрне тутырып күчереп язырга куша. Бу малай тырыша-тырмаша көннәр буе бу дәфтәрне тулгынчы мин бүтән алай эшләмим дип күчереп яза. Берникадәр еллар уза, бу егет мәктәпне тамамлап полициягә эшкә керә. Мария Васильевна машина белән эштән кайтып бара икән. Бу малай туктата. Караса, Мария Васильевна утыра машинада. Мария Васильевна, скорость превышаете бит, дип әйтә ди. Эй, Вадим, бүтән алай эшләмим, бу юлы гына җибәр инде, бүтән алай скоростьны арттырып йөрмим, ди икән Мария Васильевна. Менә хәзер Мария Васильевна дәфтәрегезне алыгыз да, мин башка алай эшләмим дип дәфтәр тулганчы языгыз дип әйтте. Әйбәт дәрес булган. Мария Ивановна әйтә икән бит, балалар, бүген инша язабыз, сочинение. Әгәр дә мин миллионер булсам, бөтенесе язган, бер малай язмыйча утыра икән, теге Мария Ивановна килгәндә, Вадим, ә син нишләп язмыйсың дигәч, миллионерлар сочинение язмый дип әйтә. Заходу, тагын берне. Юк, соңрак. Инде балалар темасы икән, мин дә бер мәзәк сөйләп китәм әле. Бу минем мәзәк түгел, булган хәл. Үземнең балалар. Ансы бигрәк тә кызык аның. Ике улымның кечкенә вакытлары, ул сүз көрәштерәләр икесе. Зурысы кечкенәсенә әйтә: "Син инглизчә белмисең" ди. Ә теге кечкенәсе: "Мин беләм, мин беләм" ди тегеңә. Хәзер нинди сүз беләсең син? Менә мин саный беләм ди инглизчә. Әйдә алайса тикшерәм ди зурысы кечкенәсенә. Бер ничек була? Ну, теге one ди, җавап бирде. Ике ничек була? Two. Ә ике ярым ничек була? Теге бер дә төртенеп тормады. Two с половиной дип җавап бирде. Инде теге инглиз теле беләсеңме дигәч, мин шулай беләм димен инде. I love you, ул сүзләрне беләсең бит инде. Окей. Willkommen нәрсә була дип сорагач, берсендә әйттем, мин әйтәм, ишек төбенә җәелгән ни? Коврик була. Нахалу тагын берне, әйдә. Тапкырлык булган инде бу җавит. Кыска анекдотлар сөйләргә яратам. Мәзәк булсын ул. Анекдот димәсен, мәзәк ул. Мәзәк, әйе. Ресторанда икән. Бер мужик аш ашап утыра. Хәзер бу официантны чакыра да, официант, бу аш түгел. Бу ниндидер су дип әйтә ди. Официант килгәндә, ниндидер су түгел, кайнаган су дип әйтте ди. Менә ул теге мәзәк тормыштан чыга бит инде. Бер кыз гашыйк булган да инде, бер җегет белән чуалышкандыр инде, йөргәннәр дә теге аерышкач инде, очрашуга берничә көн килә алмаган да, теге кыз яза икән. Телефоннан гына СМС җегетенә, әгәр дә син йоклаган вакытың булса, син миңа татлы төшләреңнең беразын миңа җибәр әле. Әгәр дә син әлеге вакытта мине сагынып тәрәзәгә карап моңланып торасың икән, шушы моңнарыңны, сагышларыңны миңа җибәр әле. Язган инде бу теге җегет. Мин әле авылда тирес түгәм. Бер-ике чирәк сыер кисәге җибәрим дип язган. Сез бу мәзәкне сөйләгәч, минем тагын бер мәзәк. Әйдә! Яшь кенә хатын иренә телефоннан дәшә икән. Җаным, нишләп син көндез белән бер вакытта да минем хәлемне белмисең, ди икән. Ире, соң җаным, вакытым юк бит, эшем бик каты, эшем күп, ди икән. Ә нишләп соң әле чит ирләрнең минем көндез хәлемне белергә вакытлары бар да, синеке юк дип. Телефон дигәч, минем дә бер мәзәк искә төште әле, сөйлим әле, Җәвит абый. Шулай, теге мәзәкләр бит инде тормыштан алына. Әле күптән түгел генә булган хәл, бер дус кешемә шалтыратам. Мария Петровна дигән кеше инде ул. Костюм сорап шалтыратам моңа. Сездә дус дип атала инде улар. Теге кай вакытта бит инде телефонга язылганны күрмисең дә, исемнәр язылганны. Белмичә сөйләшәсең кайсы бер вакытта. Менә аның белән шундый хәл булды. Мария Петровна, хәлләр ничек, мин әйтәм, әйбәт. Үзегез ничек, нормально. Мин әйтәм, костюм кирәге, бирә алмассың. Ой, юк, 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 вакытым юк, мин отпускада, әнә шуңа шалтырат дип әйтә. Ничек инде, мин әйтәм, болай якын мөгаләмәдә без аның белән. Әйтәм, сөйләшү ошамый моның дим. Эшем каты, эшем каты. Беләм инде эшем каты икән. Шушы көннәрдә генә Мария Петровна кызын безнең авыл кешесенә кияүгә бирде. Минем туганым. Малаен өйләндерде. Килен төшерделәр инде безнең яклар. Беләм, мин әйтәм, кызыңны бирергә йөрисең безнекеләргә, мин әйтәм. Ник син дә ничек инде кызыңны бирергә ди инде бу аптырый миңа. Әйе, әйе, мин әйтәм, кызны бирергә йөрисең. Нидәй бу әйтә? Ник син дә каян беләсең аны? Ничек белмәскә, мин әйтәм. Синең кызың төшәсе кешеләр, кодаң, мин әйтәм. Минем ике туган абыем дим. Бәттәш ди. Син керәшенмени ди миңа әйтә. Керәшен, мин әйтәм, син кем дип сөйләшәсең? Ул бүтән кеше, татар кешесе белән сөйләшәм дип белгән икән. Менә мәзәкләр шулай алда инде Кире тормышта. уйламагандыр бит? Юк, кире уйламады. Ну, бик каты алды. Чынлап та тормыштан чыга бит инде мәзәк, әйме? Безнең авылда бик теге кызыклы дип әйтимме соң, апалы сеңелле ике түти яшәгәннәр инде. Аларның да кушаматлары Иван Пети Палый белә, Иван Пети Татайы дип йөртәләр боларны. Болар бит хәзер күрше авылга җөригә менәргә елга бит инде безнең Петрау ягында үзегез күргәнегез бар. Ул инде элегрәк киңрәк иде, безнең үскәндә сулар кыена торган иде инде ул елгада. Шул вакытларда булган инде, без кечкенә вакытлар бит, болар һәр су аркылы кибеткә, күрше авыл кибетенә барганнар инде икәүләп. Бер заман судан чыгарга кирәк бит, басма юк. Хәзер Татый Палыйны кычтырган да су аркылы әкрен генә чыгып баралар икән. Яртысына килеп җиткәч, теге Татый, Палый, Палый, төштем ар дигән дә суга ук бастырып та куйган ди. Менә шундый хәлләр тормыштан чыга чынлап. Ул теге җөридә бит инде минем күп тапкырлар булган бар име, Петрауда. Анда елга бар, ничек атала ул? Елганың исеме? Лыя, Лыя елгасы. Лыя елгасы. Лыя елгасы. Име, анда балык бармы соң? Без үскәндә гел шуннан балык тота идек. Бар хәзер бәк каты бөя бөяделәр анда, шуның хәтле шәп балыклар. Аны Валера белә инде, балык дигән темасына күрсәң, Валера, теге, берәү балык дигәннән, ни өчен сорадым, балык сатып тора икән дә. Килә дә сорыйлар икән дә. Свежий балык, менә әле генә тоттым, нормальный, менә яңа гына тотылган балыклар, берәү килгәндә. Диде, свежий булсын диде бу балык. Бу балык бу кәкрәйгән. Борчылма, мин аны поворотта тоттым дип. Шулай Мария Васильевна исемнәрен үзгәртәм, бу булган хәл. Мария Васильевна рус теле укытучысы дәрескә керә дә, бүген балалар Бөек Ватан сугышы темасына сочинение язабыз ди. И балалар дәфтәрләрен алалар, бик каты тырышып сочинение язалар. Кич кайткач Мария Васильевна сочинение тикшерә. Бер малай язган. Менә Бөек Ватан сугышы башланып китте. Фашистлар совхоз башыннан кереп, минем укытучым Мария Васильевна, Сергеевна диме? Васильевна дим. Нейне эзләп табып квартирын, аның квартирына кереп, фашистлар аны асып куйдылар. Асып куйдылар да Мария Васильевнага шушы сугыштан соң Советлар Союзы герое исеме бирелде. Берәүгә яза бирәләр икән, урлашканда яза бирәләр теге. Нишләтәбез моны авыл халкы җыелганда? Моны атарга кирәк. Юк, атып кына булмый, моны бу буны җафалансын әзрәк, нишләргә кирәк? Менә моны җаза бирергә кирәк, тегеләй итәргә кирәк, җиргә күмәргә кирәк, берсе әйтә икән. Асарга кирәк. Нишләп? Хыт җилне кайсы яктан искәнен белерлек дип әйтә. На ходу. На ходу. Хәзер Чукча мылтыгын алганда, инде бу международный темага. Мылтыгын алганда тайгага китеп барган, охотиться итәргә. Хәзер бара икән, карый, КАМАЗ белән кереп чумганнар тайгага сазда, ике урыс. Быр, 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 быр яталар, Чукча карап торган торганда, Чукча знает, как вытащить, дип әйтә ди. Хәзер болар, если знаешь, скажи, пузырь. Һей, Чукча, уйди отсюда, бар, йөрмә. Китеп барган, көне буе охотиться иткән, кайта икән бу. Болар монда инде арып талып, алҗып инде һаман биж, биж, яталар, сазга батып беткәннәр инде хәзер. Басканда Чукча знает, как вытащить. Ну, Чукча, если знаешь, на тебе пузырь, скажи. Два пузыря. Фу, мә, два пузыря. Биргәннәр Чукчага ике бутылка, Чукча КАМАЗны әйләнеп чыкканда, трактор надо дип әйтте ди. Дәдәй, ике ир охотага җыеналар икән, ауга барырга. Рюкзакларын тутырганда, азактан иң беренчесе, берсе кроссовкилар сала икән нейенә. Рюкзагына инде. Син нәрсә? Аю килеп чыкса, син бу кроссовкиларны киеп, син йөгерермен дип, котылырмын дип әйтеп куркасыңмы? Юк, миңа сине узып китү җитә дип әйтә. Карале, бу гармунга ничә ел? Буның яше бардыр инде, үзең белән бер яшьледер бу, ә? Мон менә 75 елда алган идем. Саратов гармоны, әйме? Уйнап-уйнап карадым да чыкмый бер көйдә. Ну, бер вакытны туры килде, бер иске гармон. Тәкәнешлек Миннегали абый бар. Ну, Барый, барый. Заслуженный работник СССР. Гармон төзәтәдер. Шул иске гармонның эшләрен алдырдым да, монда тыгып куйды. Запчастларын. Әйе. Моның гармоны, иске гармон, 1865 елга гармон бу. 1800. Моның эчендә 1800 ничәнче елгы запчасть. Әйе. Планкалары, планкалары. Ой, рәхмәт, Александр дәдә, шул кадәр тарихны яңартты. Менә моның белән 40 градус салкын, чыгам, уйныйм, бер нәрсә юк. Керәм, уйныйм, бер нәрсә юк. Миндә дә шулай 40 градус. Рәхмәт, яме. Исән сау бул, исән сау бул, шушылай уйнап, җырлап яшәргә язсын. Шуңа күрә син картаймыйсың. Менә яшьләр дә өйрәнсен инде. Ничә яшь икәнен генә сорамыйм, әйтсәң барыбер ни. 78 тула. О! Менә! Үрнәк алыгыз! Рәхмәт! Менә яшьләр белән йөрим мин. Әйе. Алар миңа картаерга бирми. Картайма. Яме. Һәр вакыт шулай. Мамадышның формада бул. Мукрат моңнары дигән бер ансамбль бар гармонистларның. Әйе. Шунда инде начальник мине җибәрми инде. Начальник. Ва. Рөстәм Гениятов. Ярар. Александр дәдәй, синең кебекләр кирәк, Аллага шөкер. Карчыгың исәнме, тәтәй? Исән, исән, исән. Ярар, түтигә сәлам, ярыймы? Ярый. Андый кеше белән яшәү. Менә бит. Үзенә 78 гармоны эчендәге запчастларын санасам 1803 елга барып тоташа. Шуңа күрә Аллага исән сау булыйк. Менә бит җәмәгать. Зур рәхмәт. Мәзәкләр бармы тагын? Дахалу. Ир белән хатын тещасын иярткән дә киткәннәр болар мәҗлескә. Юбилейгамы, туйгамы инде бик матур гына әйтеп утырганнар. Әзрәк кенә чирттереп тә утырганнар инде болар. Туй мәҗлесе беткәч, болар чыкканнар да нинди машина туры килә, шуңа утырганнар да кайтып киткәннәр. Кайтып баралар икән, юл чатында гаишник басып тора ди. Туктаткан бу боларны. Бүген көне буе кичкә хәтле басып тордым. Бер генә транспортта очрамады. Алла рәхмәте, сез очрадыгыз. Шушы сөенечтән 1000 тәңкәне үзем бирим әле сезгә бүләк итеп дип әйтте ди. Теге кияү рульдә утыра бит инде, мактанып, сөенеп куйган. Ох, шәп булды әле бу. Менә права алырга акча җыядырыйм дип әйтте ди. Бәтәш, сезнең правагыз юкмыни дип әйтте ди теге гаишник. Янында утырган хатыны: "Эй, иптәш гаишник, исегез китеп тормасын, бер-ике рюмка җибәргәннән соң күп сөйләшә башлый инде ул" дип әйтте. Тегесе карап-карап торганда, "Сез әле эчкәндәмени?" дип әйтте ди. Арттан теща чыкканда, "Әйттем бит мин сезгә, урланган машина белән ерак китеп булмас" дип әйтте ди. Менә шулай да була икән, җәмәгать. Кияү әйтә икән бит. Минем тещадан да, минем әбидән дә башлы кеше юк. Менә кая гына чыгып китсә дә, адаштым дия дә полиция чакыра. Нишләп? Гел шулай, әйе, таксига акча түләмәс өчен дип әйтә. Кешеләр ди бара, әй печәнгә, әйдә без дә барыйк әле печәнгә. Су буенда балтырган, чәчәк атмый калдырган шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Инде менә безгә туры килә, үзебезгә җырлап әле биергә. Француз яулык киштәдә, бөкләп үткән ишкәдә шул. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкә дә шул. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкә дә шул. Ураккайлар урыдым, ушылар ушылап, чүмәләләр куйдым әле миргәләп. Арсаң да кер туган, бирсаң да кер туган шул. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Су буенда балтырган, чәчәк атмый калдырган шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Арсаң да кер туган, бирсаң да кер туган шул. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Атың армас, туның тузмас, исәнлекне бел туган шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Узган алыр Мамышу. Валерий Шурыков! Бу сандык эчендә бик кирәкле һәм бик файдалы әйбер бар. Бу әйбер 1833 елның 1833 ел 11 апрелендә уйлап табылган. Хәтта менә Александр дәдәнең гармун эчендәге запчастьлар белән туган еллары тәңгәл килә. Бер нәрсәне дә әрәм итмәскә дип сөйләшергә яратабыз. Бу әйбер усак агачыннан эшләнә. Усак агачыннан эшләнә. Тәнгә кергән, кадалган бер чүп. Шырпы. Шырпы! Акыллы кеше шулай инде ул. Бу бүләкме миңа? А? Дөя дә бүләк, төймә дә бүләк. Ярамы, бер ут белән уйнама. Безнең бәләкәй чакта ут белән уйнамагыз, ул астыгызга сиясез дияләр. Шуңа күрә зур итеп рәхмәт, алкышлар җиңүчебезгә. Нахаду дәдәй, нахаду дәдәй. Так, кем бу бүләкне ота, кем сандык эчендәге әйберне дөрес итеп әйтә, шуңа бездән җаза бар. Бер бәләкәй генә җаза, но үтәргә кирәк. Афарин! А? Ничек матур бии. Менә мин карап тордым име? Монда сезнең үзегезнең хәрәкәтләр, үзегезнең дроп. Име, Роза, сез бик ни? Ничек дип әйтергә дә белмим. Кил әле монда, мине өйрәт әле. Мин бит татарча бии беләм, русча бии беләм. Име, боларын беләм. Ә менә сезнекен белмим. Ну-ка. Итәгеңне тотып, итәгеңне тотып. Бу безнеке Маринакы белән аерыла. Менә бит була икән. Әйтә тыңлап. Ха? Маринакы белән аерыла. Мариларныкы гел рәткә бара менә. Ә сезнеке? Безнеке. Конечно. Мари кызлары белән керәшен кызлары да аерыла инде. Җырлыйм әле, җырлыйм әле, күшетсеннәр, күрсеннәр. Кәмичә үткән килгәннәр, мамадышлар дисеннәр. Кәмичә Безнең Җәвиткә килгәннәр, Мамадышлар дисеннәр. Әнә килә автомобиль төягәннәр җунушка. Җырларга җыр таба алмасаң, биреп куям бурычка. Рәхмәт. Җырларга җыр таба алмасаң, биреп торам бурычка. Заграничный пыяла баскан саен уала. Безнең Җәвит күп сөйләшми, сөйләшергә ояла. Безнең Җәвит күп сөйләшми, сөйләшергә ояла. Рәхмәт. Җәвитнең кесәсендә, исле май шешәсендә, үзәкләремне өзәсең, исемә төшәсең дә. Ай, рәхмәт. Үзәкләремне өзәсең, исемә төшәсең дә. Абзарымда мал туар күп, ике сарык бер бәрән. Абзарымда мал туар күп, ике сарык бер бәрән. Капка төбендә җырлашу безнең өчен зур бәйрәм. Капка төбендә җырлашу безнең өчен зур бәйрәм. Кара карга килеп кунган тау башында чыршыга, авторитет егет бит бу гармунчы да җырчы да. Авторитет егет бит бу гармунчы да җырчы да. Җәвит дустым, сиңа әйтәм, коңгырт кара чәчләрең, кичләрен матур уздырып, рәхәт үтсен көннәрең. Матур уздырып, рәхәт үтсен көннәрең. Яратмаган ике кеше бергә тормыш кормый ул. Монда килеп күңел ачу безгә берни тормый ул. Монда килеп күңел ачу безгә берни тормый ул. Үзебезчә, керәшенчә. Буразнада әдәш үлгән, ә утларын сагынып, Җәвиткәем сине сагынып, беттем инде тазарып. Җәвиткәем сине сагынып, беттем инде язарып. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре анныйдыр. Синең барлык ашауларың прәнник белән манныйдыр. Синең барлык ашауларың прәнник белән манныйдыр. Куян дип аткан идем, булды карның катлама. Түбән очтан берәү килә, гел Җәвитнең атлама. Түбән очтан берәү килә, гел Җәвитнең атлама. Билбаудагы билбауымны элеп куйдым киртәгә. Бүген болай утыруны сагынырбыз иртәгә. Бүген болай утыруны сагынырбыз иртәгә. Су буенда чирәмлектә атлар йөри чагында, безгә кунакка килегез бик сагынган чагында. Безгә кунакка килегез бик сагынган чагында. Ай, рәхмәт! Яз назыннан чәчәкләрнең ачыла бөреләре, читкә киткәч туган якның артадыр кадерләре. Мамадышым синдә үтте яшьлегем, бала чагым. Җырлый-җырлый һәр чак кайтам сагынып туган ягым. Алла биргән Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Алла биргән Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Кызарып төшкән җиләкләр бизиләр болыннарны, туганнардай сагынамын шул болын тугайларны. Алла биргән Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Алла биргән Мамадышка Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Нөхөрәттә ямьле кичтә ай матур юллар сала, әйтерсең лә шул юллардан сөйгән яр каршы ала. Алла биргән Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Алла биргән Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Алла биргән Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Алла биргән Мамадышка матурлыкны, байлыкны, яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Яшәү без яшәү булмас, онытсак туган якны. Валерий Шадыков! Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле карендәшләр, зур рәхмәт. Бүген килеп капка төбен ямьләгән, бизәгән өчен киләчәктә дә шулай очрашулар насыйп булсын. Туган якны яратып, сөеп, сагынып яшәргә язсын. Ярыймы? Әйде, бүген капка төбе сез киткәч бушап калыр инде, тагын көтеп калам. Очрашулар насыйп булсын, без сезне яратабыз!